Яңа елны кем белән каршы алсаң, елың шуның белән үтәрди халык мәкале. Сәлам дуслар, TMTV каналында тәмле көрәш тапшыруы һәм яңа елның беренче тапшыруына килгән кунаклар белән сезне таныштырырга рөхсәт итегез. Таныштырырга дип әйтүем әлбәттә инде арттыруым, чөнки аларны бая бик яхшы беләсез. Татар дөньясының, татар юмор дөньясының аксакаллары, иң мөһиме саксауллары дип әйтмәскә монда бу табыймы? Юмор осталары, гомумән һәрбер сүзләреннән инде аларның авыз йырлатырган шәхесләр дип әйтергә турыкмыйм бу сүздән. Минем уң ягымда Мунча ташы эстрада театры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла, онда кул чабам. Һәм аның бүгенге көндәше дип әйтик, Мунча ташы театры буенча, әлбәттә инде аның дусты, коллегасы һәм дә әле Оқушысы дип әйтергә кирәк. Кайбер чакны водителе. Рөстәм Хасанов. Рөстәм, сәлам. Гамил абый, тагын бер кат. Хәерле көннәр, саулармысыз? Яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән. Яңа еллар белән. Яңа 2017 елларда җитте, әтәч еллары дип әйтик әле. Көнчыгыш көннәр буенча бик килеп җитмәгән булса да без команда Маймыл елында кебек, шулай бит? Һәм сез аңлагансыздыр инде Маймыл елында без ни өчен сезне чакырган? Маймылларын чакыралар. Маймыл китеп бетмәдеме ни әле? Китеп бетмәде. Маймылларны. Шундый та инде хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең барыгызны да менә якынлашып безнең эшкә килеп җиткән 17нче ел белән тәбрикләсе килә. Барыгызга да бу җиделе саны кергән. Сан ул мөселманнар, татарлар өчен яхшы сан диләр. Шулай диләр. Тем более әтәч елы булгач иртәрәк торып, күп эшләр башкарып, вакытында семьяңны карап, ашатып, калган бүтән эшләрне эшли торган ел, ирләр җылы булыр дип уйлыйм мен. Ирләр, хатыннар җылы. Бәхетле ел булырга тиеш. Амин. Бүләк алып килдегезме соң берәр? Обязательно ничегинде бүләксез. Бүләк башта бит тапшыра килгәч бүләк тапшыралар. Яңа ел бүләген көтәм мин сездән менә хәзер. Шул безнең теге калдык устыгай берләр бар инде Мөрстәм. Бар. Яңа елдан калган, яңа елдан калган. Калды әле. Каядыр куеп бетердегез. Нәрсә ашап бетермәдегез? Ул ашау ризыгымы? Ашау ризык булса, шуңа аны алып тормадык инде. Без үзебез дә монда ризык пешерергә килдек бит. Әле бит әле бәйрәмнәр бара бит әле. Бара әле. Баргач бит әле. Как раз бик кирәкле ибрап килдек без. Әйе, күрсәтегез. Шаккат. Күзеңне Күзеңне җом хәзер, җом күзеңне тагы. Кем башлыйсың? Әйдә күрсәт инде. Булат, менә каникуллар күңелле үтсен өчен без сиңа бер-ике мунча җиһазы тапшырдык. Иптәшең белән, балалар белән рәхәтләнеп, ял итәргә язсын. Әйе, бу ике яклап чабына торган инде, ике яклап җибәрәсең. Бездә моны Син генә исәп кара, без барып җыеп кайттык. Бик нык исләмә, исем бетерәсең. Тапшыруга чакыргач. Мин киттем яма бераз чабынып килим әле. Рәхмәт. Кайбытыгы урамга чыгарып аткан ёлкалардан җыган дип уйлама. Юк. Сындырып кайттык. Менә студиягә таралды ничек тәмлисе. По путида түгел теге. Үзебездә химиядә, Нижикамскида яхшы Безнең әле тагы бер бүләк бар. пакеты. Әйе. Пакетін түгел. Безнең тагы бер бүләк бар. Монсы булмады әле. Менә бу да бара инде разделочный. Токтап Суган кисергә була. Әйе, суган кисергә була. Теге ни астына кыстырга була, өстәл селкенсә. Әйе, монсы шаяргына инде бу безнең TMTV каналындагы яшьләргә укысыннар, юморның тарихын белсеннәр, татар юморының, менә Мунча ташы тарихын белсеннәр, кемнәр башлаган аны, ничек барган ул. Менә шушы китапны сиңа бирәбез, монда язылган ташка су сибез сездән, кылдыру Бездән. Һәм инде içinde tağı bir бүләк бар, Булат. CD-диск мәллә? Yok. 5000лек. Yok, 5000-лектә. 5000 Ансың пока күрсәтмә. 16 февральдән 26-сына кадәр Мунча ташы эстрада театры 12-ста электrizmi дигән яңа тамаша күрсәтә. Шуңа 2 кешегә Мин эләктем. син эләктең. 2 кешегә чакыру. Рәхмәт. Хәзер тизгенә алып куйып та TMTV каналы бу безгә. Яңа тапшырыбызның шартында аңлатып үзек әле яшьләргә аерым бер вакыт эчендә хәзер әллә ни күп түгел вакыты. Менә бу ингредиентлардан дип әйтик инде без. Бәрәңге, йомырка, колбаса, сыр, иң мөһиме балык.
яшелчәләрдән нәрсәдер әзерләргә кирәк. Берәр төрле кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Әле әйтергән там, хәзер бит тапшырыбызның ахырында килә монда бер белгеч. Kim kile? Bütün ризыкларны ашап баручы монда. Килә дә, бөтенсен кабып карыйм дип, bütün ярты сез пешергән ризыкны яртысын алып килә. Һәм үзенең фикерен әйтә. Менә монда яхшы, монда бераз гына тоз өстәргә кирәк, монысы артыграк тоткан, монысы иртәләк чыгарган пичтән дип. Я нәрсә әзерләсез, нәрсә әзерләп була. Мен карадым да, монда ингредиентлар җитәрлек. Ясаячакмын bir салат, оливье барбарсыда. Вау! Иң яңа ел салаты. Конечно, аны сагынганнар күбесе яңа. Сен инде яңа елда ясаганыңдыр, мин аптырадым әле. Яңа елда Ясадың дип тормыш иптәшем ясаганын карап тордым, шунда бераз булышып мешать итеп. Менә шуны ясыйм. Аннары балыкны духовкада кыздырырмын. Духовкада кыздырасың. Ну, Bizdə pişirərik dуховкада. Pişirərik. Под шубой була, под шубой. Тун алып келдіңме сен? Тун алып келдім, кишерден туны була. Кишерде тун астындағы балық. Һәм помидорны тоже бер төрле закуска сыман эшләп карыйм. Эши бересен ашадың. Өлгерсәң. Ой, бигрәк оста җегетләр шистә гамилалар. Барсында Юк, кулланып бетерергә ярый, артып калса да ярый. артса да. Артып калганын пакетка салып, егезе куйып. Төреп алып китәсең. Төреп алып китәсең. Монда инде мин балык икесен генә куллансаң да була. балыкны инде кулланмыйча калырга ярамыш бар. Әлбәттә була, балыкны дим, балыкны кулланырга кирәк. Балыкны инде мин инде ике бер пешерә беләм. Теге уха һәм кыздырып инде теге балыкны. Монда инде уха пешерү өчен ушак кирәк. Теге уха бит теге Пулян туры кирәк. Кисеу токсак тәмле була. Шуңа миндә инде духовка җитсә, миндә кыздырып карыйм инде бер төрле. Пешереп. Батулла abi әйтмешли теге дөньяда 33 сюжет бар дип күрә. Балыктан нәләр пешереп булмый торгандыр инде. Без инде теге җегетләргә дип әйтәм инде. Хатын-кыз әйләндерә. Миндә шул берәр нәрсә кыландырып карыйбыз инде. Яхшы, яхшы. Кыландырыгыз, мин сезгә бәлкем ярдәм итәрмен. Киңәшләр белән монда нәрсәдер бәлкем. Тотып торырмын. Пичкә азатырмын духовкага. Мин атын булдыралам. Уңышлар тапам сезгә һәм әле беләм. Сынапта вакыты бармы ни? Вакыт белән ярышыкмы ни? Әлбәттә ярышасыз. Чик ярышмыйсың инде. Юк, вакытка ярышабыз мәсәлән. Вакытка да һәм тәмлелектә дә ярышасыз. Буласызның тәмләре килеп чыга, бәтәрә килеп чыга. Алла тапшырды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иде. Моннан алырга. Нәрсә? Син оливье булгач бит инде йомырканы пешерә кирәк. Йомырканы пешерәбез менә монда. Бәрәңге белән кишерне атабыз монда, яхшы. Сезгә ярдәм киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металлсавод заводы Ашык акционерлык җәмгыятенә менә бу кастрюль аларныкы, менә бу таба аларныкы. Менә бу алар барысы да безнең спонсорыбыздан. Һәм инде шунда әйтеп узыйк. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм Кукмара маркалы савыт саба алганда аның чыннан да оригинал булуын тикшерегез. Чын Кукмара продукциясының һәрбер савытында Кукмара Металлсавод саба заводының уеп ясалган фирменный тамгасы бар. Менә шундый логотипы Кукмара дигән. Барлык сыйфатлы шәп табалар гына алыгыз. Рәхмәт, спонсорыбызга рәхмәт. Һәм спонсорыбызны да яңа еллар белән котлыйбыз. Әйдәгез, яңа ел турында сөйләшик. Яңа ел бәйрәмен ничек каршы алдыгыз, кая бардыгыз? Гаилә белән булдыгызмы? Каядыр кунакта булдыгызмы? Чит илдә чыгып ял иттегезме? Гадәттә кешеләр шулай эшләргә ярата бит. Кешеләр икән, ничек не традициялар бар. Мин шәхсән бер 3 ел өйдә каршыланган юк безнең. Санаторийда шушы үзебезнең Азия Чита Бәкер шунда ял итә торган ик. Шунда яңа елны каршылап шунда гына ял итеп калады. Шунда ял итеп теге балаларга дәрс хәзерләргә дип кайтып итә торган ик инде. Вот, быел инде без уйладык, үзебез өйдә ял итәргә дип шулай рәхәт. Авылда. Ни узамысың авыл дигәндә менә авылларда, хәдисме клубларда бар бит. Яңа ел кичә анда кемдер кыш бабай булып кидеп керә, кемдер кар кызы булып. Әле шундый бер кичкәнә генә малай табалар да, ул яңа ел булып йөгереп керәдер. Балмаскарат. Балмаскарат дип инде. Тамаша бер. Яңа ел тамашасы. Узам ул сездә. Менә без менә авылда Балмаскарат үткәрмәдек, без үткәрдек. Яңа ел алдыннан
Өзебездин ауылдың мәчетине 10 ел болды. Аны енді ол мәчетіне бик матур түзгәннәр иде. 10 ел үтіп та кеткен. Ана бик матур итеп енді мәктәп балалары, мәчет әхирләре, мин дә катнаштым инде. Аннан соң Мингал Галиевны алып килеп бик матур мөнәҗәтләр укыдык. Менә шушы яңа елда бер авылдашларга бүләк булды. Чара булды. Бик күңелле узды беренче мәртәбә. Аннан соң бит инде пәйгамбәребездә туган байы булды, Мәүлид айы. Менә бик матур булды. Яңа ел инде үзе шулай үтеп бара инде ул. Иске әйберләр югала, яңалар керә дигәндәй. Халык тик тормый әле теге малай. Işte. Bu uyga qaramında әзерләп бетергән мин бар. Эшләп утыра ул. Шыпырт кына. Сөйлә. Представляю, синнән башлыйк инде. Яра башта яңа елчылык, яңа традициясе, ничек каршы алу, ничек каршы аласың, ничек озатасың дигәндәй. Яңа ел Аллага шөкер бик күңелле, бик матур каршы алдык. Мунчаларга барасызмы 31ләре дип? Мунчаларга бардык егетләр белән, үзебезнең мунча булмагач, әле квартирада торгач, егетләр белән саунага барып килдек, җыелышып, бергәләшеп, ел шабынып, ел әйләнәсендә нәрсәләр булган, кем кайда барган шуларны шәйнәп, сөйләп, хатыннарны, балаларны обсуждайтып. Малай шигырь ятлады. Улыма 3 яшь, Самат. Ардан Кыш бабай турындамы? Кыш бабай турында. Анда ятлаганда анда гадәттә әтиенәрдә истә калдырып сөйләле нәрсә турында. Ничегрәк иде ул. Җилкәсенә капчык асып, Кыш бабай килеп китте. Кызык сүзләр сөйли, бүләк өләшеп йөрде. Аннары Кыш бабай кинәт бии башлады. Биимәскә аягында безнең апа башмагы. Менә. Мен сиңа ялгыштым бугай, ул дөрес сөйли. Нин мәгънәсен аңлата алдым. Аңладык. Я. Яңаны каршы алу гаилә белән. Гаилә белән, иптәшем белән, малай белән бергә үзебездә хатırda каршы алдык. Мин былтыр кызымның садикта, минем кызым әле 9 гына яшь. Буның садигында Кыш бабай, Камера син кишер ашамыйсың бугай. Миңа кишер кирәк. Укучы кол күтәрә монда. Кишереңне бирәләр. Калганын бит биринде, син аны кулламыйсың бугай. Яра бирәмен. Мә. Юк, шигырь сөйләде бит, бер нәрсә шәттер биргә булай әлбәттә. Кыш бабайдан кишер. Берсен бәләкәй генә калдырыйм әле. Бирәм. Бераз җигәр тырып җибәрәм. Запас кар вакыт кирәк. Мосы булды. Рөстәм шигырь сөйләгәч искә төшеп китте. Былтыр кызымның бакчасында түп мәктәбендә яңа ел үткәрделәр дә Кыш бабай булырга куштылар инде. Сиңай. Киендем дә, минем битем тавыш билгеле. Барыбер таныйлар. Таныйлар бит. Классташ кызлары, малайлары. Дедушка Мороз, глаза ты папина дип сразу Азиләгә төртәләр кызыма. Теге шигырьне. Рәсәм. Синең мунча ташына килеп эләгүең ничек булды, әйдә? Честно сказать, намеренно булмады, яңгылышрак килеп чыкты. Ялгыш сыртынып җыгылдыңмы әллә? Кайда? Юк, алай булмады. Килеп җибәрдеңме? Мин Түбән Кама шәһәренә туганнар янына килгәнем. Кунакка, юбилейга дип бер әбинең инде, Рәйсә апаны. Шунда ук бик ошаттым шәһәрне. Ничектер күңелем шушы якка тарта башлады. Студент чакта ук татар җырлары тыңлап, татар эстрадасы белән кызыксынып, бу якка тартылыш бар иде. Ансы аңлашылды, менә конкрет эшкә дип килдем туганнар янына, ләкин ул эш бик сәүдәгәрлек үземә ошамады. Күңел ятмый, ераграк миңа. Шуннан искә төште Түбән Камада Мунча ташы театр барлыгы. Киттең буларны Эзли башладым. Тегендә барып карыйм. Монда түгел ул театр. Ул театр кая икән? Безнең адреста юк бит. Театр каясы адресы? Эзләп җыри башламалар. Алар Ульяна апаны эзләп таптым. Ульяна апа шундый мәктәптә безнең репетициялар бара дип чакырды. Һәм мин ул репетицияларына эләгеп 3 көн шунда утырып, карап утырдыңмы? Аларны карап утырдым башта. Аннары мине дә санап карадылар. Каян килгән бу? Кем бу? Нинди кеше икәнен? Аслан ничек булды менә? Әйдә, шигырь сөйләп кара. Кемгә укыдың дип сорадылар башта. Кемгә укыдың соң? Мин укыдым инженер лесного хозяйства. Рәтем белә уланы урманны кыстырып килде бит аны. Сынаулардан инде чыгардылар сәхнәгә.
Әйдә күрсәт нәрсә Күрсәт. Күрсәт давай. Күрсәттеңме? Шунда мин инде анда аларга тырышып карадым. Әби тавышы белән сөйләп карарга, исерек килеш кыйланырга тырышкан булдым. Аннары инде менә шундый ситуация. Әби, Шундый ситуациядә ничегрәк күрәсең менә шундый кешене дип. Бер образ бирделәр дә, мин Гамир абыйның төшеп күзлеген алдым да, һәм менә шушы алда туган шахматист образы белән сәхнәгә чыгып, аларны күлдердем дә, шуннан аларның коллективына Менә бит. Бер нәрсә дә төшереп калдырмадымы, Камил абый? Шулай булдымы? бірде düşürüp kaldırmadı. Lakin Fred Namirin'le kilmedim degen sözüne azırak karşı çıkıyorum. Çünkü en iyisi Dina Apa bilen söyleştik. Ondan sonra özüde tiştilanı. Mektepte okanda okutuşlarını parodировать etip, klasını küldürüp yaşagan indi balakayım. İzler yürgen o. Кегенә монда. Булган инде аның димәк табигатендә. Табигатында булган ул. Теге Fred Namirin менә инде килгәч инде шынап та bizim tiyatrını indi koramаға salmıyoruz, anda salmıyoruz. Ama bizim joyi var. Sizin рецептура bir türlere geldi hemen. İkiniz de balık turadı, soğan, tuz sipti, sen de tuz siptin. Bu soğan saldı, sen soğanla ayıramayım. Onu kırık arap koyuyor elinde. Ne bu kırık araptarsın? Aha, baksana şunda. Aha. Tak. No, şulay ettirip ya. Sen nişik güzel aldın akitiresin. Balık mı soğansız? Ha? Balık söyleyende soğan. Onlar ikisi bir tütelde özken beteydi. Şulay. Өзінің бірінші юмореsk нәрсе турында болды міне. Бұл да işi başladın sen Muçat Aşında, біріншісінің бірінші gastrol, film. Ansa men söyleyeyim, bir gene ondan sonra öz devam eder. Biz o vakitte Tufan abinin Eldirmiş'te Elmenler'e remake yasagan vakit o. Сол vakitte Ecel var bitinden de. Remake bulga şul ezrek üzge bulga teşkildi. Tufan abi o vakitte deputatlıkka soylanıp vereydi. Men özüm şaltıratıp ruhsat da soradım. Jigitler özünüze qorağızdan dedi. Biz indi 2009 yılında Eldirmiş baba isyan bolsa nidi ağırlıklara, indi kızıklarga tap bola ekan dep yurganda anda indi Eldirmiş baba da zaman çarak işleyinde ipi Elmender dep. Şunda ecel meselesi kelip turdu. Bu indi tur jabık. Kelgende şu jabık maskada kerek tugul. Şunda biz oyladık da Rüstem ejelini oynaya Rahman kol. Eyde benim olay bolsun diye Rüstem ete. Әжелінің балы. Balayı ili stajor kile. Tege bitin dedek balışıp oturar. O şenap janarlığa kirger. Şulay şunu ötkermek şey ondan sonra indi mana şu şahmatistga to'xtaldi. Kalgan özü söyleyindi. Şahmatist kişiden nömer, bek kişiden nömer. Çünkü şulay kekreyip çıktı. Onun iyi сұрау. Оны монда күрсәтеп ул сәхнәгә чыкканда үзе кекрәй дә куя шулай. Тавышта үзгәрә бит аның. Сөйләп күрсәтә шахматист булып. Нәрсә сөйләргә инде булат? Менә кишер торадым. Ни аша, төркә аша. Нәрсә килеп чыгыр? Тәмле булса ярый инде. Шахмат фигураларын алып келдеңме соң? Алып килдем. Безнең эшебезнең нәтиҗәсен бераз күрсәтик. Кайда хәтле барып җиттек без. Димәк, Рөстәм монда balık üstüne soğan üstüne kişir salıp mayonez sızladı bir katı tuzun kup saldı görüp durdum. Jel tugul elbette. Jel tugul nuk kup saldı. Hani sen şişi kaldı şimdi. Mayonez bilen sılıyız da hem dуховкага. Eydi sılıydı hazır. Gamil abi. Senin işler neydi stadiyada? Men mene balıkны Жаңа balıklar. Limon soğuk bilen kıyındırıp azrak manirava ettirip koydum hele. Hazır ayı. Marinatlangandan soң. Marinatlangandan soң tabağa falga üstüne tüzüp koyam men onu. Falga bilen bular. Onun üstünde soğan bala. Rüstemlik sana kişir salmıyor, men pomidor salam. Seniki susulurak bulaşağı men aldan aytıp koyam. Mene neşik bolayın da? Bu plus. Şolay mı? Noğanakı tezirek pişirgen var, sen bir vakit deydin. Vakit piştiğinde biz kızdıra koyduk. Sizden sırasım kelgeni Gamil abay. Kadayız mı? Uzgan kelgende bizning boshqa edi oshchi bo'lmasi. Bugungisini chiqsana. Bu g'ajoyib. Motormi? Motor. Shap bita. O'zgargan. Mana shunday motor osh bo'lmasi bilan bizni Center Mebel ekibida ta'min etdi-da endi. Sifatli mebelning butun assortimenti qulay bayaga
Журналистлар урама 56-нчы йортта урнашкан центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм яңа еллар белән дә тәбриклибез. Һәм менә мондый матур эшләмәләр. Кара син берәр кая күргәнең бармы менә моны? Ашып тора бит малай. Только телевизордан, только безнең тапшыруга гына. Инде менә әлеге матур эшләмәләрне безгә Indigo компаниясе килеп урнаштырды. Алар кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм дә элмә тахталар ясыйлар. Indigo компаниясына без шулай ук рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм барлык спонсорларыбызны да яңа еллар белән тәбриклибез дә һәм рекламага китәбез. Булат, минем балык хәзер узатык инде безнең духовкага. Булдымы? Булды. Аны каман. Бисмиллахиррахманиррахим дип. Яшьләрне яшәрсә инде малай. Тисканалар, эме? Тиз кылына. Так. Ага. Инде тутырабыз салатка. Булды. Син салатка тотынасың, ә без реклама карыйбыз. Достар, яңа 2017 елда беренче тапшыруыбыз дәвам итә һәм бездә кунакта бүген Монча ташы эстрада театры вәкилләре, җитәкчеләре һәм дә инде шуларның артистлары. Гамил Асадулла һәм Рөстәм Хәсәнов. Булат, мине бу бәрәңге кишерне алсаң да буладыр. Булганмы инде? Гамил абый, тукта, былай эшләгәле. Алайса син хәбәтен эшең бетә. Гамил абый, озатабызмы инде синең бу балыгың? Менә шо почти бетте инде. Ой, бигрәк эшләренә кандырмадым монда. Ну, Балыкны башта маринатлады лимон согы белән. Аннан соң монда тезде уртасына бәрәңге салды. Mesela bu balık üstüne soğan üstüne pomidor. Pomidor керек, томат. Ay. Kılandırıp da karadan önce. Sinekin. Biz ana bulaytırız. Olabız gana. Şuraya etik. Hem Alıp da sunadır. Suudırga керек. Şimdi bana anlasam. Salatla kullanırız. Ya. İskitkeş. Ne? Gamil abay. Әу. Юмор турында сөйлесем килә инде һаман. Юмор каян темалар алып бетерәсез менә? Хәзер яшьләр гомумән. Менә бу Була проблема инде. Проблемамы сез? Проблема бу, шундый да проблема. Кешегә ничек вакыт җитми, акчасы да бар, вакыт җитми кешегә. Шуның кебек безгә дә артистлар да бар. Бөтен нәрсә, юмор чыгару авыррак. Шулай да без инде юмор телен белгәч әзрәк табабыз, кыйландырабыз шунда. Яшьләребезнең менә молодцы, безнең Әнфис язып китерә. Аннан Үзләре язалармы? Үзләре язалар. Күп идеялар. Заказ бирәсезме кемгәдер? Бирәбез, Альберт Шакиров дигән дустыбыз бар. Ул язып биргәли качакта. Татарстан кешесе ул. Альберт Шакиров беләсең, тапшыруларда алып бара. Юмор хисле малай ул инде булай сценарийлар күп язган малай инде. Менә бу яшьләрдән бер нәрсә чыгамы? Рөстәм идеяларны быелгы программага менә шул алып килә күп идеяларны. Бердә тик тормыйлар яшьләребез, алар булдыралар. Булдырмаска. Алар алып киләләр, Без инде әзрәк төзәтәбез шунда качакта өстибез дигәндәй. Или алар безне сөтә өстиләр. Шундый Булдырмаска дигәндән без бит менә күкәй дип йомырка йомыркамы турыйм как раз. Ирләрнең битен яраткан ризык бит инде. Әлбәттә. Тиз әзерләнә торган. Тиз әзерләнә. Буйдак чакта, студент чакта, хатын өйдә булмаган. Хатын өйдә булмаганда. Особенно бәбиләргә киткәч, бер атна әйтә гарантированно. Менә бер вакыт Илхам килде. Күптән түгел. Илхам, менә Кайсы фамилиясе? Вдохновение. Килде дә. Бик ашыккан чагы, хатын өйдә юк. Рөстәм кисәк нидә ул шулай ялгыз кала, авылга кайтарып куя. Һәм менә шушы йомырка күкәй турында әзрәк бер әйбер язган. Поэма? Күңел халәтен шунда. Роман. Мин аны лучше укыйм. Китап килде менә. Алып килгән мин аны. Әгәр бу күкәй суына торганчы, бәрәңгеләр суына торган арада кай вакыт бу дөньяда ялгыз калган чакларда, хатын китеп качканда, холодильник ачканда, ярый бар шунда күкәй, йомры, матур, бәләкәй, тилмерепләр аласың, табада кыздырасың, нәрсәң бар тутырасың, суганын, колбасасын, туйганчы тукланасың, дөресрәк тыгынасың. Тәрлинкәләрне ялап, корсакны бераз алдап, чыгып китәсең эшкә, уйлап, ни булыр кичкә. Кичен кайткач эштән, сагат где-то 5-тән, килә бит ашыйсы. Тәмле ризык татыйсы.
Йөгерәсең кухняга, эзлисең, юк берни дә. Ашарга бер нәрсә юк. Ә йомырка тут как тут. Ашыгып су куясың, йомырканы саласың. Ул пешкәнче өлгерәм дип, юынып та чыгасың. Чыксаң күкәй ярылган, суың ташып кабарган, бүтән газ плитәң юеш, тагын өстәлә бер эш. Шурт с ним, юылыр дип, чүпрәк белән сөртеп, утырасың ашарга, дөресрәк тыгынырга. Ашап туйгач кикереп, министрдай киерелеп, рәхәтләнеп ятасың һәм йоклап та китәсең. Рәхмәт әйтик күкәйгә. Ул бит безне яшәтә. Тавыгына, әтәшкә, ризык биргәнгә, эшкә. Әлдә бар бу җирләрдә ялгыз калган ирләргә тавык салган бәләкәй көндә кирәкле Күкәй. Bir идея келді бит әлі. Әйдәле. Мен җитешсәм, еме салаттан соң ирләр ярата торган теге күкәй тәбәсе белән калбаса. Кыздырасың. Кабыз әле ниңе? Кабыз. Әле хәзер әле. Ул бит ишти күптә. Я, минем особый рецепт бар. Олдым. Духовкада мәллә. Духовкада түгел. Камила бай. Үзенчәлекләр Сен инде балыкны дим. Бала хәзер. Булдымы? Бала хәзер. Әсәне битне каплап битмәдеңме ни? Юк. Әтәш дип яздыңмы ни монда кара? Әтәш, әтәш. Аны атсаклары ма, булдымы? Булды торырга кирәк. Карагыз дуслар. Әтәш дип язылган. Әтәш елы булгач. Әтәш дип куйдым әле. Мен инде булай да почерк начар. Булай майонез белән бигә чыкмады инде. Әтәшне, ягъни балыкны әтәш язылы балык. Әтәш язылы балык. Без сатабыз. Синеке була башлаган. Мен балык yüzүп китмәгәнмен Синеке, дә. синекенең бераз температурасын киметергә кирәк. Да. Я, моны хәзер кыздыра башлыйбызмы? Шунда ук кыздыра башлыйбызмы? Менә хәзер мен Син бит эштә әллә ни? Юк, мен бик үзенчәлекле салат ясыйм бит әле. Булат. Беләсеңме нәрсә дип атала? Үзенчәлеге нидә аның? Үзенчәлеге нидә? Үзенчәлегендә. нәрсәдә әйтәм. Үзенчәлеге. Бу аның исеменнән башлана ул. Исеме бу салатның исеме кунаклар инде ишек алдында дигән. Бу инде китергә җиңа кунаклар. Юк. Ишек алдында киләләр. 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 Менә уже ишек алдына керделәр. Шалкына суган турадым да, име? Тиз генә менә иттем, име? Менә секунд кара. Әләләр аяк салалар, нитәләр, име? Менә аяк салалар, нитәләр. Так. Менә шайтабыз, име? Юк, әле лифттан менәләр. Бу. Лифттан менәләр. Лифттан менәләр да. Эсе авылда. Ага. Так, авылда лифтта, лифттан. Шәһәрдә лифтта. Ну, шунысы хикмәт. Катка. Үзенчәлекле май күзем белән килдем. Бу теге кеше үзе сыккан автомат түгел, кеше үзе чыкканы. Анда семеш кисләре килеп тора. Так. Ой, мойны тындырасың. Кызганмаска кирәк. Кунаклар нинди килә бит малай. Шуңа карап саласың. Яхшылар килсә, мен бит тими дә машарын саламыйм. Менә шундый ул ашасыны китереп тора торган салат. Аны яхшылап булга торган кирәк. Менә ашарга ашап карамыйча әйтә алмыйм. Менә син әгәр дә магазиннан сатып алган май белән булсаң, булай ялтырамый ул. Менә шундый куе кеше үзе чыгарган, аны Оренбур якларында, Башкортстан бер районда чыгаралар. Мин шуннан гастрольгә баргач алып кайтам мен аны. Шул майны. Менә. Аны холодильникка тып куйсаң да була. Бу әзерме әллә инде? Бу әзер бу. Менә уже кура. Сатым булдымы ни? Туз салмаган, туз салмаган, туз салмаган. Туз салып җибәрә аласың. Карагыз әле, шундый бик популяр термин бар, стендап дигән. Стандарт. Син үзең аны караган. Стандартны беләмме? Стандарт. Стендапны менә. Русларда бик күп сөйләр, мәсәлән, Павел Воля дигән җегет, Бәрәңгем бик сугырып бетмәгән икән. Булмаса, аш казанына барыбер. Җылы салып бетәме, юкмы? Карап барасызмы шулай? Я хәзерге яшьләрне. Бу Павел Воляны беләм инде, нәрсә эшләгәннәр аңлыймы? Аны чыгып басып сөйли берәр нәрсә, тормыштан булган берне. Ул стендап була инде. Бу, мәсәлән, электр эшләдегез түгелме? Безнең инде 37 ел элек эшләнгән әйбер. Ул стендап. Гына башка була. Вакытта безнең стиль ул күптәнге мунча ташы стиль ул тормышчан. Менә татар халкы бар бит. Бу татар халкы юморы була. Кешедән ишетелгән юмор. Менә без телефоннарга язабыз, кешеләр үзләре дә җибәрә. Күреп, мәсәлән, сөйлибез инде. Тормышта нәрсә бар, бүген шуны күрсәтәбез и килеп чыга. Сез бит әле сәясәткә дә бер яхшы гына бәреләсез.
Şoň üçin men jetekçilerge de rahmat aýdam. Elik bolsa kelip beýnerler. Hazır jetekçiler yumruny anlaýlar. Brejnev anglamasa. Olar kelip özleri de gorylar. Çünkü biz naşarlykka söýlämiýiz. Ha, özleri zalda oturganda özlerinden kilgeniňiz barmy? Özleri biz indi konkret kişiden külgen jok. Biz jemgyýetde bolgan eýbirini görsetýäris. Kişi özü şundan aňlap oturayın ol. Aytik nider hakimiyet başlygy eken. Men mesela men bugün işliýsem hakimiyet başlygy sen men barmasyn. Ol jiňil hyzmat tugul. Hazırki zamanda bigirekde kişige yorarga kerek. Belki bir kollektivde, belki semýada da şol konflikt kelip çygamyz da bit. Ama da kelip çyksa şol prokuraturada da başladı. Sırada yaza başladı. Şuna göre olarga da Allah yerden bersin. Şuna göre biz halyk biziň aňlady naşarlykka söýlemegen. Ol biz indi özünden külgen millet ýaşy dip söýlerler. Şuna göre men bilen olay bolmasa onda 7 ýyl işlemesi indi. Teatr diп aýtýabыз, teatrdyň bit teatr gaýdan başlady dereli? С вешалки. Әйе. Ә сезнең театр шундый булачакмы, качан вешалкадан башлана Илгичтә? Уже башланды. Аллага шүкür безнең бар бина. Башланды бит. Сен иштмәгәнең буны. Бина. Бина бит бирделәр безгә. Теге килгәндә жук ие. Югы шо. Әйдә, безнең шәһәрнең хакимияте башлык хакимият башлыгы Айдар Исмәш Митшин депутатлар менә безгә бирделәр бер бина. Качан булды ул? Ул булды былтыр. Тәп. Былтыр безнең үзебезнең зал бар, сәхнә бар. Ну зал дигән шул теге концертка торган түгел. Репетицион шунда биргән итәргә. Активый зал бар инде. Бүлмәләре бар, костюмерный бар. Без шуңа күрә бик рәхмәтле Айдар Ишка депутатларыбызга, алар менә безнең хезмәтне күреп шундый бик сөйүндүк без аңа. Шатланып эшкә киләбез име. Концерт залы булмаса, син бит инде бар да, концерт заллары бик күп. Я, концерт залы кирәк түгел безгә, безгә репетиция өчен кирәк. Әгәр дә юмор сәхнәдә санап карамасаң чыкмый ул. Аны сәхнәдә астан дусларын карап турып, коллегаларын карап турып әйтәләр. Менә бу чык килми. Әйдә менә булай итеп, булай үзгәртик, менә шулай итеп. Безнең менә соңгы менә балтыр быел Аллага шөкер программалардан начар түгел, халыкка бик шуй. Менә электегезне дә шулай чыгардык инде 2 ай ярым репетиция гына булды. 1 августта җыелган, октябрьнең 16-сында гына чыгыш ясадык. Әзерләнеп. Хәзер халык алдына әзер әйбер белән чыкмасаң, теге помидор белән атмасалар да чыккач килмәскә дә мөмкин, чөнки конкуренция күп хәзер. Шуңа без инде үзебезчә тырышабыз. Молодцы. Бу әйбер белән кытдымы димәк. Бик яхшы яла маймыл елы. Маймыл елы әйбәт булган инде. Маймыл елы әйбәт булды. Маймылландык та быел начар түгел. Театрда хәзер кемдән чакшы сездә? Bütün теге бухгалтерлар белән 14 кеше. Зур коллектив. 14 кеше. Барысын туендырып торырга да кирәк. Барысын да төп эшчедер бит инде шул. Барысына кадәр түгел, кайберләре читтә дә эшлиләр. Билгеләп киткәләр. Менә Рөстәм читтә эшлидер, ул хәзер пенсиягә чыкты, Рахманкул. Рөстәм Рахманкул. Аның кичәләрен үткәрдек әле 60 яшь булды. Хәзер безгә күчтек. 60 яшь дип. Чынлапта. Максимум 58-59. Кая инде 60. Безнең театрда хәзер Аллага шөкер җегетләр намаз да укыйлар. Теге әкрен генә иманга кирип барабыз да. Дингә. Әкрен генә. Тартылалар. Барыбыз да дигән барыбыз да түгел, ну кирип барабыз дуалар. Юк, мен ничек, ну бит сезнең барыбер истелекләрне күрсәтергә кирәк. Ну бит без аны истелекләр битсен дип күрсәтәбез. Без истелекләрне яхшы нигә Мактап түгел. Мактап түгел. Алар тобыр хәлгә ялана. Менә булар икесе Илдус белән Мәгъфур. Алар biz күрсәтәбез башта күрсәттек причинасын, сәбәбен ничек алар, ни алар сала. Хәтерсезме, авылда магазин төндә бик күп кеше торалар. Хәзер алар битеп бара. Менә без эшләгәнгә булыр. Чөнки без алар күрсәтәбез. Алар тобыр җиргә ләгәләр. Ялалар. Булай йөрмәгез, качалар. Ялалар. Гыйбрәт булсын өчен дип әйтәгә. Шулай тырышабыз инде. Шулай барган мөмкин икән бит дип, Менә булат. Кирәк ниндирәк җитәкче менә Гамил абый турында әйтеп үзем дә кыскача. Гамил абый. Эш сүз белән генә. Гамил абый. Инде эш сыйфат әйтергән Гамил абый турында. Булышчы. Бурышчы. Ярдәмче шулык сүз бит. Ярдәмче булышчы шуңа кирде ярар. Ашатучы. Эш бирүче. Ярар. Гамил абый бик җитди әле. Рәхмәт. Син дә әйтеп Күкәйтә мен сошас килеп китте. Эш сүз белән генә. Рөстәмне. Рөстәм белән талант. Тумыштан. Бу дөньяга килеп чыга талант булган. Аның кычкыруда нормаль булмагандыр. Аның кычкыруда Беренче аваз бирү. Да, беренче аваз бирү. Талантлы тырыш. Минем бүтән
театрда мына кийимнер мәсьәләсен ул бит безнең зав гримерным отделением була инде. Улаймы не? Или аламысың киімдеріне? Тұт аламысың ауыр киімдеріне? Күтәрә, главный җиргә өстерәл бар. Мәсәлән, мин күтәрсәм, зур костюмнар өстелә, бу булай гына әйтә дә. Рөстәм, бу теге ни куясың әле? Парик куябыз. Ул бөтен кайда нәрсә торганын белә. Анасына инде ул Башкортстан белән ике арада, как бы. Арадарчы күпер? Арадарчы күпер. Тилимост. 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 Анар бик шул характер баран, шулай да бик әнисен бик ярата, ятим үскәнгә, әтисе үскәнгә. Гел җай булган саен кайтып китә инде. Динә ханым да бик акыллы, культурада эшләгән кеше, үзе талант, туйлар, ниләр алып бара, элек башта культурада эшләгән шуңа күрә. Түлке яхшы яктан гына мактарга булар Рөстәм. Рәхмәт, Гамил агай. Молодец. Потому что майонез җитми. Мен шаккына майонез бер алмассың. Бигрәк тыйнак инде үзе. Тыйнак дигәне дә. Үземне мактаганда бүлдерәсем килмәде. Тундыр рәхәтләнеп, сәйтәмеш тундыр дип. Әйтәләр. Тундыр. Булды бу. Булса. Яхшы. Нимәсең? Мин менә күкәй. Әзерме бу? Күкәй тәбәсен үзенчәлеклеген әйтим әле минеке. Әйтем бит үземнең майонез алам мен теге тәмле майонез. Башта колбасаны кыздырып аласың, дөрес. Минем теге ингредиент суганым юк я, яшелне салдым. Җәйкәне шулай пешерәм. Алай тузладың керек. Тузладың колбасаны менә аласың да, анасың һәрбер колбасаны як-якка тузга батырып. Тузга әйләндереп чыктым. Колбаса ул байда тузы бар. Аңа бик сибеп интерге ярамый. Тузы булса. Ну тузы җитәме, җитә. Сезнең эшегез биттеме инде? Почти. Биткән бит инде балык Сервировка калды. Салаты әзер, күкәй тәбәсе әзер, балык әзер пешеп чыга. Менә дигән яңа ел табыны әзерләрик без. Бер атна узгач. Гадәттә бит нәтиҗәләренә уже бөтен нәрсә бетә. Булат, мин хәзер әле сөендем дә. Инде яңа елда ит ашап туйдырган идек. Менә балык, үзенчәлекле балык. Ише күкәй тәбәсенә сагындым мин. Гел ит тәбәсе. Пилмәнне күп мал. Да, җырлап тайма. Менә бу инде әле бит безнең бәйрәм, Рождество бәйрәме, суга сикерәсе кешеләр бар, шуңа күрә бәкегә. Менә ул Рождество дигәннән безнең әни, әнкәйләр безнең инеш ярак түгел, таң суына төшәбез дип әйтәләр. Таң суына менә бу крещенский морозлар вакытында инеш буенда бәкедән алып кайталар шундый статус. Менә ул безнең мусульман диндә дә шундый нәрсә булгандыр. Гысыл алу. Шундый сипчиста суга төшәләр. Менә бу балалар файдалы су дип. Синаптаның бер пиге бардыр инде шакыш көне. Синапта һава свежийме, су тем более чылтырап такой. Торган мәле. Да. Митем ябык кеше майонезны тутырыпмы тутырды? Тутырдым. Тазарасын киләме әллә? Тазарсан караны. Без инде хәзер пробада ясарбыз. Сезне хәзер мин башка бүлмәгә чыгарып торачакмын. Киләчәк монда белгеч. Пешергән ризыкларын калып карап, үзенең фикерен әйтеп, аны кире чыгарып бит мен. Без кайтабыз әкренләп әле вакыт бар бит әле 1-2 минут. Тапшырыбызның генераль спонсоры әлеге табаларны, кастрюльләрне һәм башка бик күп төрле савыт сабаларны җитештерүче Кукмара металл савыт саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм Кукмара менә шундый мәрмәр эслекле инновацион шәп савыт сабаларда, табаларда, кастрюльләрдә чыгара башлады. Менә мондый шәп эслек дип әйтегеме, сезнең кастрюлегезне чистартуны җиңелләштерә һәм инде менә дигән кулинар рецептлар ясарга да ярдәм итә. Кукмара, бик зур рәхмәтләребезне белгертәбез һәм яңа еллар белән котлыйбыз. Булат, борчак салырган там. Миндә Мен сервировать дип сервировать. Эй, тырыша карабыз, хабларны әкренне аласың. Кире бушатасың. Бер чакны саласың. Бушатасың, кире саласың, кире. Burada аңлашылды. Андый хәлләр була ул. Ярый башында әйттем. Инде әлеге мотор аш су бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Буламы? Салам. Сал иде, сал барысында башатында.
Тагын бер спонсорыбыз бар, менә бу мотор эшләнмәләрне безгә килеп урнаштырды. Indigo компаниясе. Indigo компаниясына шулай ук рәхмәтләрне белгертәбез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Indigo компаниясе Центр мебели кибәте һәм инде Кукмара заводы без сезне барыгызны да яңа еллар белән тәбриклибез. Яңа еллар белән тәбриклибез дә тәмле көрәштә реклама карыйбыз. Узган елны тәмле көрәштә менә дигән дегустациялар үткәргән дегустаторбыз. Бу елны да безнең белән Марокко рестораннар шилтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Хәерле көн! Сәлам Булат, хәлләр ничек? Үзе кабаттан килде безгә дип. Әйбәт, Аллага шөкер, яңа еллар белән сине. Рәхмәт, сездә шулай ук. Яңа елда яңа шатлыклар булсын. Яңа шатлыклар, яңа рестораныбызга килүчеләр, яңа бездә килүчеләр, Яңа ризыклар яңа әзерләнсен. рецептлар, яңа рецептлар. Яңа рецептлар. Бөтенесе яңа булсын. Яңа булсын. Ярар. Салаттан башлыйбыз, закускаданмы? Бу вакыты калган ясау да. Әрәм булмасын дип помидор. Ярар. Ашап карыйын ансын да. Ашап кара. Тырышты бит нуаны. Бу сыр белән чеснок белән соң инде. Без яратканча. Без яратканча, без белгәнчә. Студент закускасы. Шулаймы? Тиз генә шуны ясап атадыр я. Алай дип белмидем әле мин. Ярар әле. Студентлар сессияларын тапшырып бирүче студентлар уйлап куйдылар. Менә бит. Нинди җиңел рецептура. Бу бонус белән бар, беләсеңме теге бонус? Бонус белән маңар внимание. Ну, ансы мне именно бересе, ну, бонус. Чуть кенә тузы юк бонусның. Булай нәрне? Чеснок мәҗәлләмәннәр, мин яратканча. Ярар. Яндырып җибәрәме? Шәп. Оливье салаты. Чеснок түгел, сарымсак дөресен әйткәндә без бит татар телевидениесендә. Бит шулай. Әйе. Ну, мин сине аңладым, барбы? Әйе. Барбы аңладым. Яле. Син инде күреп торасыңдыр, салатның туралышыннан ук Ирзатлары булганда. Ирзатлары бүген мондай сервировкадан да, ну, сервировка тарышлар әле молодцы. Ир җегетләр. Һәрбер кичәкләр ире. Бирәгәйлә диләрме әле? Кишерен айрым кабып карый хәтта. Нәрсә сездер шутыртыйн, нәрсә икән аңламадым. Пешеп бетмәгән шикелле. Вакыт җитмәде, тапшырыбыз шундый бит. Вакыт җитмәде. Ярар. Вакыт җитмәгән ясалган салатка булай ничего үзе, ашарлык. Шарабый. Әйе. Әйдә, балык менә инде балык, әйдә балыкны кисәм булыр. Бер кичкенә генә кисәген алабыз Анда да. берничә кисәк булмаш. Өстендә өсте белән бергә менә өстендә каза торышып әзерләде, Әйе. шайтып. Өсте белән бергә ашарга кирәк. Шулаймы? Менә. Чиз тартмады. Балыкларны турадылар да пешерделәр. Турадым да аттым кебек. Балыктан да. Сусыл. Сусыл. Әмә. Бөтенесе урында, тузы да, бурышы да. Каян беләсең диген. Каян беләсең? Куып карагач беләм. Оливье белән бергә шуган бер кисәгә. Ашап карадык. Билгеләрне теге канашында ризыкларын куып карагач әйтербез. Монда нәрсә тотнан булат? Монда бик кызыклы салат бүген бар, менә бу салат. Бу салатның исеме ничек соң булат? Бу салатның исеме беләсеңме? Кунаклар инде капкада күренде дип атала. Тиктер шулай. Исә көтелмәгән кунак. Мен алар күрде дә. Шунда Тизме шол ясап алды. Ишекне ачып ишеткәнче менә. Менә, пожалуйста, ризык бар. Ризык бар. 2 минут. Ашый торгыз. 2 минутна. Давай. Ярар. Яисә 2 минут салаты. 2 минут салаты. Ну шулай бит. Менә анысы миңа күбрәк шуй. Менә даже 2 минут. Бар икән минутка. Әйе. 2 минутка. Да 2 минут салаты. Әйдә ашап карыйк инде. Менә мин менә монсын Әйе. мин ашап карамадым. Ярар. Сиңа бер фикеремдә әйтәм, бер сүземдә әйтәм. Исте гомбаш кушканнар. Әйе, көнбагыш үзе белән алып килде. Гомбаш майын. Каядыр үзләренең производствосы битеме. Кадыр алар инде. Кибетнеке түгел майы. Хуҗалыктан. Хуҗалыктан. Кадыр үзләре көнбагышны сыгып. Сидер анда. Деп Суганы кызы булса да, суганы үзенең бакчасыннан. су сипмәгәннәр әше. Ярар. Әйтермен әле аннасын кемнән килгәне безне. Ярар. Йомырка төбәсеннән бар. Ну, йомырка тәбәсе бонус. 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 Ул йомыркасы калды, колбасы калды, нәрсә эшлим мен белән ди. Әйе. Салка кушам.
Biz студент шақтағы шадип, башта колбасасын қыздырды, андан соң Әйе. йомырқасын. Қауып тұрмын өзін алайса. Бүгінде ашап қара дейсің. Ашап қарай өзін. Әйде, соң нәрсе. Ризық бітінде ол. Ризық қауып қарағанша қолтырап тұрыр де. Әйе, мақта башар ақшалар. Әйе. Тұзы жетмәге. Алай демейінді. Әміне. Суғанын асу сипмәге. Міне, жұмырқа түбесін бүтіней тұздарға да бұрыштарға да келетін. Неге? Міне шулай. Мені шулай үйреттілер. Үстелде тұз бұрыш болыр. Түбесін жұмырқаны қыздырасына бересің. Кіші көкмек керек, мешек керек, өзіне тұзлы бұрыш дейді. Жазып алығыз. Исітте қалдырығыз. Кәмне? Кәмне болған. Еш. Ярар. Балықны қауып қарайық. Балық бір-бірсіне шаған. Балықны бек қызыға сені өзіңе қазір міне. Әйе. Құрбет саған шемесек сітті міне мұндай топқашы да бар яғының. Әтәш деп ясыған. Әтәш елі жетті бет. Алай екен алайса. Аңлатам шекермен, тезгіне міне. Тугәрек. Құяла сауыт. Әйе. Шунда қыры-қырына балық. Әйе. Ортасына майонезда бұтылған бәрәңгі салды. Әйе. Балық үстіне суған, помидор. Һәм бәрәңгі ортадағы бәрәңгіні мәшіл қопқашпен қаплады. Пішсін үшін. Әйе. Үс бар. Башта енді балықны әлбәттә маринадта тұтты, лимонлы маринадта. Алай екен алайса. Тұсы, лимонлы. Башта бәрәңгесін қауып қарайық, не ғадеттегенше. Бик келіштірген асын сыры да уды бар шыға баштаға. Хикмәтлі болған дейін. Бик хикмәтлі болды енді. Бәрәңгесі пішқан. Ой, бәрәңгісі, әйбәт. Сен ашап қойдың ба нәне келгенше? Ұзақ ересің. Рекламы зағырақ барған ел. Рекламымыз ағырақ болған е. Ие. Әрі болығын да ашап қарайық. Үсті білен ашап қарасың. Соғанлы. Әрі соғанлы, помидорлы. Ие. Соғанлары, помидорлар. Әне нәрсе дейсен де, бұяқтағы қоднашының балығы тағы да тәнді. Тәжірибесі де бар деп. Тәжірибесі де бар ма? Жарар әйде. Кәмірек тәбі. Ұртарақ қаласырттайын де әйтермен. Әйкелі фильм башта. Нәрсе деп әйтейін мене. Бек қызықлы ризықлар әзірлегендер бүгін. Тұрыштылар. Түрлі-түрлі. Ие. Бір-бірсіне ұшатмаған салатлары да екінші түрлі. Бүтіней. Теге ғадати болса дағы қатнашшылар бір-бірсіне шаған мәдделер ризықлар болға бір-бірсіне шатып ясылар. Бүгін екінші түрлі. Бүтіней. Құлайым алғанда. Салатқа келгенде енді Мансайын оливье салаты, тегісі енді 2 минутлық деп айттық. 2 минут салатты. 2 минутлық. Өзіне көре орын алып тұрылық теге. Бұлда ма? Әйе. Ярар. Тезгіне сала бейт. Әйді. Шуна қарда бетіне қаш келіп алар. Километрге бұлай енді. Бұл закусканы енді мен айтты мені тезгіне сала тоже. Қол астында помидор, сыр, майонез һәм сарымсақ болса 2 минут тіршілеп отырға бұла. Әлбәтте. Мұнда енді Йомырқаға келгенде енді пішкен, артығы пішірілмеген, сарысы әзгіне сейғырып қалған, дұрыс пішірілген деп айтырға болады. Екінші ризыққа келгенде енді мұнда бұяқтағы қатынашысының мен балығын сусылырақ, тәмнірек деп көрдім. Шоған көре бұяқтағы қатынашысыға бірінші орын береміз енді, бұяқтағы шүткені келдіп екінші орын береміз. Мен өзім қорқынышты көріп өдім. Çünkü бұяқта Мунча аташы, легендар Мунча аташы. Эстрада театрының жетекшісі, Қазақстанның халық артисі. Ғамил абы еді, молодец. Бұяқтаның оқушысы. Әлігі Мунча аташында енді 8 жыл аяқын ішлеуші артистіміз, бит талантты артист деген Рустам Хасанов еді. Шахматистің қателесің мен сен өтіп шығадыр. Ябық қана. Мына мұндай бір жігіт. Міне шол. Яра, молодцы. Бұлдырдылар? Бір затқа былайтырып шөлі бөлі бик. Әйбәтте білем. Зор қазаныш деген. Зор қазаныш. Сенімен соғылашамыз, Елнұр. Рахмат келгенің үшін. Яңа еллар білен тағым ұрқат сені. Сіздің ресторанларға кішілер жүрсінлер, келсінлер, тәмілі ашасынлар. Рахматтар етіп кетсінлер. Теге зорланадырға китапқа да. Амин шылай Иштеп тәулік давамында шәмелер деп. Тәулік бойымынан шықмас деп. Әмінде соғылашамыз. Біздің бүгін білгіш дегустатор ролінде Марокко ресторанлар шілтәрі шеф-повары Елнұр Гемаев еді. Елнұр, рахмат. Яңа еллардан Сол, рахмат. Шақырабыз Ғамил абай білән Рүстәмні. Біздің білгешіміз келді, ашап қарады, ризықларын қауып қарады ресірәге. Әмінде өзінің фикірін де айтты. Башта салатлардан башладым да қауымлық біз студент шақта
Студентларның менә дигән закускасы инде ул ди. Да. Тизгенә әзерләп торган сарымсагы күбрәк мин яратканча ди ошатты. Сирләмәскә бит бар. Бик әйбәт. Монда әллә сәттәл төштеләр түгел. Бәйләнеп булмый. Салатны бер капкара ике капкарада. Нәрсәседер китерде инде, нәрсәсе китердегәнен аңламыйм ди. Нәрсәсе җитмәгән кебек ди. Ләкин тәмле. Барыбер тәмле. Салат ягына. Аннан соң бу якта салатны капкарады. Нәрсә нинди салат соң бу ди. Әле монда эшән итмәгән винегретме дип уйлаган инде. Аннан соң кардым әйтәм ул ни күрше кунаклар килгәндәге салат. Ничә кунаклар? Кунаклар ишек алдында. Кунаклар ишек алдында мин кунаклар капкада дип әйттем инде. Капкада, капка ачып капкада. Аннан соң без аңа исем таптык 2 минутлык дип. 2 минутлык. 2 минут салатта миңа күбрәк исем ошо дим. Ага. 2 минут. Капкада салат барыбер салат инде ул ди. Ацыда салат бит инде аның. Суганы да шундый әйбәт. Салатлар бер тигез. Ярай. Булар бонус булгач икесе дә капкарады. Тәбәгенә дә дөрес пешергән дип әле. Тәбә дөрес пешергән, сарысы да бик урында нәрсә бик төгәл ди. Ләкин бердән-бер мин ди тәбәне ди мин шаирәтләр бер кашан да тузламыйм ди. Тузлара кирәк түгел. Стелдә туз була, күпне тузсыз пешерәсең. Кем күпме кирәк, тузын шалашың хәтта диде. Менә. Әле мин үзендә утырда беренче кат иштем, беренче Камил абый. Вәт киттек икенче ашларга калып карадым. Барда урынында тәмле, шатты. Инде бу якында калып карагач, бу як барыбер тәмлерәк булып чыккан ди. Тәмлерәк булып чыккан, сусылрак булып чыккан ди. Һәм тулайым нәтиҗә алганда бу яктагы тәҗрибә, аннан соң әйттем инде. Мунча ташы җитәкчелеге Камил абый мәлләди. Әйтәмәе. Молодец булдырган ди монда җегетләр. Бу җегетләр икәнен күреп тора инде. Туралышыннан. Әле җегетләр булай иттереп пешерә белгәч, әзерли белгәч балыкны ди. Ашка белмибез. Бу зур плюс сезгә. Шуңа Менә гастрольдә шулай ашарга пешерә. әле шулай ашасаң, әле гастрольдә син нәрсә? Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Күкмара металл савыты заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән бүләкләр икегезгә дә бар. Икегезгә дә тапшырабыз. Яңа еллар белән тәбрикләп, яңа ел бүләге дә шул булыр бездән. Камил абый. Рәхмәт. Рәхәтләнеп Пешерәбез икән тәбәне. гастрольгә йөртегез. Рәхмәт ди. Аның ручкасы алына кире куела. Рәхмәт. Мәрмәр ислекле. Камил абый рәхмәт яма. Килүгез өчен менә шундый шәп табалар сезгә бездән бүләк. Рәхмәт. Я, тамашачыларга әйтер сүзләрегез булса, концертка чакырасыз килсә, концертка чакырыгыз. Айдар Рөстәм. Әйдә Рөстәм тыңлап карыйк әле. Барча тамашачыларны, дусларны, туганнарны барсын да яңа еллар белән котлыйбыз. Тормыш иптәшемә урма сәлам. Барчагызны да чын күңелдән әтәч елы белән яңа елларда яңа уңышлар, шатлыклар һәм инде табыннарыгыз һәрвакыт шулай мул булсын, бәрәкәтле булсын. Уңышлар сезгә телим. Рәхмәт. Инде миндә Рөстәм сүзенә кушылып, барыгызны яңа еллар белән тәбрик итәс килә. Чынлап та исәнлек кирәк барыбызга. Кешегә хәзер акчасы да җитә, исәнлек һәм вакыт җитми. Вакытыгыз да җитсен, исәнлек тә җитсен, акчагыз да җитсен. Туганнарыгыз, балаларыгыз исән сау булсын. Илебездә тынычлык булсын. Иҗади кешеләргә иҗади уңышлар. Республикабыз матур гына яшәсен, үссен. Мин шулай ук үземнең гаиләгә, туганнарга сәлам җибәрәм. Менә шушындый ризык пешерә белгәч, әле без ашка үлмибез. Юк, әле кая. Мин Булат сиңа да рәхмәтле менә Team TV каналына, менә шундый матур татарның ризыгының байлыгын күрсәтү, нидер өлгерлеккә, җитезлеккә өйрәтүче тапшыру өчен булган өчен зур рәхмәт. Тагы шулай чакырыгыз. Алла бирсен. Сез менә күңелле булды. Шулай булсын. Бергә булыйк, дус булыйк. Амин. Күлеп яшик. Ашап яшик. Ашап яшик иң мөһиме. Килүегезгә рәхмәт. Уңышлар, иҗади уңышлар сезгә дә. Тамашачылар шулай һәрвакыт сезне яратсыннар, аларның мәхәббәте сезгә сүнмәсен, сүрелмәсен. Инде чакырылыш рәхмәт. Без дә киләбез әле яңа программаны карарга. Да, Алла бирсә Казанга. Әле 16-сыннан 20-сына көтәбез. Казанлылар рәхим итеп эләктегезме дигән тамашага. Аха. Инде мин тамашачылар белән саубуллашам. Яңа еллар белән сезне тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV каналыннан һәрдаим шулай күзәтеп барып. Сау булыгыз.